Менә хәзер генә күрдем. 4745 сум. 4745 сум Казанда яшәүче Наилә Мишанинага бер бүлмәле фатир өчен килгән. Декабрьдә 4200 булган, хәзер 400 сумга арткан. Узган елларда 3500-нан артканы юк иде ди. Без гаиләдә ирем генә эшли, мин декретта. Бигрәк зур сумма безнең өчен. Декабрьдә үк зур сумма килгәнгә аптыраган Вәлиуллиннар гаиләсе гыйнварда акчаны янга калдыру өчен җылылыктан азрак файдаланырга тырышкан. Әле сараф итмәгән очракта да 7000 сумлык квитанция алалар. Детский комната инде из залда мен кушам инде 4-5 агада катып үләсең инде да шерстяных носках у меня дети ходят, одеты инде 7000 где-то килде инде, но мин экономлю юк инде бу нигезләтүгә без теге елларны 5000 генә түлидек, мин бит экономлю, әле экономия итә шундый акча килә. Ни өчен экономия ясарга һәм туңырга туры килә? Җылылык өчен сумма арта бара. Сорауны торак комплексның идарәче оешмасына юлладык. В большинстве случаев Күп очракта халык нәрсә өчен түләү турында белеп бетерми. Без үз ягыбыздан аңлатырга тырышабыз инде. Әйтик, декабрьдә уртача айлык температура түбән иде. Ноябрьдә, декабрьдә, гыйнварда салкын килде. Шуңа җылылыктан файдалану артты. Моналарның шәхси исәпләү җайланмалары да күрсәтә. Шәхси счетчигы булучылар бер хәл, чагыштырмача иске гомуми счетчиклы йортларда торучыларга нишләргә? Bilmiyorum подвалдағы счетчиклар ничек істемейтелер алар, аны без күрмейбез, не күпме язалар. Түләмәгән кешеләр бик күп ниде. Аларныкында безгә что ли накидывает, белмим. Әйтик, Яршалыда шундый очракларны прокуратура ачыклады. Эш идарәче оешма декабрь акчасын дөрес исәпләмәгән. Квитанциядәге саннарның чыннан да дөреслеккә туры килгәне югын ничек тикшереп буласың? В первую очередь обратиться к директору управляющей организации. Беренче чиратта идарәче оешма директорына язма рәвештә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аннан язмача алынган җавап сезне канәгатьләндерми икән, бу мәсьәлә буенча торак инспекциясенә күзәтчелек органнарына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шул очракта без тикшерә алачакбыз. Әлегә Казанның бердәм хисап үзәкләрендә кеше юк диярлек, чөнки халыкка квитанцияләрне әле тарата гына башладылар. Яңа суммалар, яңа тикшерүләргә китермәсме? Алга таба күренер. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.